Тапшыруыбызды дәвам иттерәбез. Әйткәнебезчә, Академия театрында быел юбилейлар әле байтак булачак. Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Рузия Матыгуллина да аны тамашачысы белән билгеләп үтәргә җыена. Ул бүген безнең янда студияда утыра. Хуш килдегез, Рузия ханым. Рәхмәт сезгә. Рузия ханым, тамашачы белән ничек уздырырга җыенасыз юбилейны? Нәрсәләр тәкъдим итәсез? Әлбәттә, мин тамашачыларга сюрприз иттереп тә калдырмакчы булам. Кайберсен әйтмичә дә булмый. Әлбәттә, мине хөрмәт иткән, минем тамашачыларым киләдер дип уйлыйм. Туганнарым да бик күп, шуңа күрә менә мин ничә ел, менә 24 яшьтән эшли башлаганмын икән, менә бу 20-нчы елга кадәр. Менә шушы әйберләремне, уйнаган рольләремне барсында халыкка таныштырмакчы булам. Әз генә, кичкенә булса да. Шуңа күрә мин монда әлбәттә минем бергә эшләгән хезмәттәшләрем катнашачак. Әлбәттә, кызым Шулпан да катнаша. Әлбәттә, инде ике аныгым да катнаша. Мин аларны барсында, чөнки алар минем җимешем. Мин шушы җимешләремне тамашачыларыма күрсәтмәкче булам. Рузия ханым, менә сез башкарган рольләрне саный башласак, ул бик озынга китәри вакытны алыр иде, ләкин аларның уйналганнары да күз алдында тора менә. Менә җитә вакыт, барыбер роль ул спектакль төшеп кала репертуардан. Менә андый вакытта артист нинди хисләр кичерә икән? Аерылышу авырмы уйналганнар? Әлбәттә авыр. Шул хәтле аны бит эшләгәндә шул хәтле тырышасың инде. Бөтен көчеңне куярга тырышасың. Режиссерлар, хезмәттәшләрнең барсы да бергә оештырып спектакль чыга бит инде шундай. Менә бигрәк тә мин Зөләйханы, Гаяз Исхакиның, Аяз абый Гыйләҗевнең Чаршиның, Островскийның Бирнәсез кыз, менә Ханума, менә шушы әйберләр белән сабыллашканда минем өчен әлбәттә бик авыр булды. Минем аларны театрда уйнаган вакытта минем өчен алар бәйрәм иде. Ул бәйрәм белән сабыллашу бик авыр бит. Жанга ятышлы рольләр була дип әйтәләр бит, һәрбер рольне артист шатланып каршы ала, әлбәттә, чөнки ул бит инде аны йөрәге кушканча уйнаячак, ләкин жанга ятканнары шул хәтле күп була алмый торгандыр аның. Ул күп буламы дип әйтәсең, ул менә кирип китәсең эшли башлагач, бар кичкенә рольләр, бар зур эпизодлар бар. Аны әгәр дә син аңласаң, режиссер сиңа аңлатса, нәрсә уйнарга теләгәнеңне, аны әлбәттә сиңа якыная ул. Ул сиңа якын була. Син аны югалтасы килми, әлбәттә. Шулайдыр, Менә кемнәр сезгә шундый зур сәхнә йолдызы булачагыгызны алдан күреп, менә кемнәр матур киләчәк юраган иде сезгә? Хәйр Фатиханы кемнәр бирде? Әлбәттә, мәктәптә укыган чакта мин биергә ярата идем. Мәктәптәге концертларда, шушы вакытта авылдагы да, әле районга бара идек, Базарлы Матакка, мәктәптән җибәрәләр иде, смотрлар була иде. Әлбәттә, мин һәрберсендә катнаша идем. Хәтта мин әле Казанга хәтле бер үттем шушы смотрда. Шуңа күрә менә миңа һәрвакыт әйтәләр инде, укытучылар да, авылдан да әйтәләр, укытучыларым инде бигрәк тә, син артист буласың инде, син артист буласың. Менә шуннан да мин инде үзем Казанга килдем, әлбәттә, биюче булырмын дип. Кызганычка каршы минем яшем үткән, мин анда бармадым. Менә шул бер вакытны мин Галиәскәр Камал театрына эләктем, Зәңгәршәл репетиция бара, Марсел Хакимович алып бара. Менә шушында иң беренче шушы Зәңгәршәл вакытындагы Зәңгәршәлгә гашыйк булдым. Менә шушы миңа соңгы тәргеш булды. Шундан соң мин укырга кердем, әлбәттә, Марсел абый курсына. Сез гаҗәеп талантлы курска эләккәнсез икән, чөнки бик күпләр сезгә кабул ителгәннәр шул ук елда театрга. Һәм әле дә бергә эшлисез бит. Менә шул еллардагы дуслык, шул елларда хисләр саклана алдымы? Бер-берегезгә ничек ярдәм итәсез авыр вакытларда? Шундан да бер карасаң конкуренция шикелле артист хезмәте. Кирдек, бергә эшли башладык. Бер-беребездән бер вакытта да без аерылышмадык, читкә китмәдек. Без менә хәзер
апалы сеңелләр кебек без. Менә баргач та театрда инде бергә эшләгән хезмәттәшләргә кочаклашабыз, нитәбез. Инде үзебез белән укыганны теге бала бит күрә, анасын шатлана бит күргәч. Күргәч инде классташларыбыз, бергә укыган курсташларыбызга шатланып кочаклашабыз инде. Чөнки ул менә улыгайган саен тагын да якынрак, әлбәттә. Безнең алай теге рольләр бүлешерлек андый әйбер булмады. Аллага шөкер, бөтенебез бер төсле уйнап бардык без. Һәрберебезнең эше булды, һәрберебезнең урыны булды. Һәм үсеш тә булган. Аллага шөкер, ансы да булган. Соңгы вакыттагы рольләрегез менә хәзер алар азая инде, әлбәттә, чөнки яшьләргә күбрәк мөмкинлек бирергә кирәктер. Менә Курчак туендагы образыгыз, шул вакытта Мәңгелек буранда мин сезне бер көнне күреп кайткан идем. Роль артык зур түгел, ләкин ул бик истә кала торган иттереп эшләнгән. Менә мин бу вакытта безнең әле Илдар абый Юзеевның Ак калфагын төшердем кулдан. Менә аларны да тегеләрен дә яратам мин. Менә бу Ак калфактагы ролемне бигрәк тә яратам. Чөнки нәрсәсе беләндер миңа ошаган ул. Шуңа күрә шул вакытта кайнарлык та бар анда. Шуңа күрә менә булып тора, менә Мансур Гыйләҗевнең Исәнмесез дигән әйбере чыкты. Анда да теге зур түгел, эпизодта түгел, роль кичкенә булса да бик үзенә күрә бер кызыклы характер белән. Менә ниндидер моның да үз фәлсәфәсе бар бит. Чөнки сез хәзер гел фәлсәфи спектакльләрдә калган икән рольләрегез. Бу монда нәрсәдер бардыр инде бугай шулай. Менә алай гына түгел, мин Галиәскәр Камалның банкротында эшләдем, теге тамыр куеп, шешә күтәреп җырлый торган әбине. Миңа шул хәтле эше иде ул. Шуннан да менә булар сыңгылары шундыйрак фәлсәфирәк килеп чыкты. Ләкин мин аларны башында яратам, миңа алар барсыда шуй. Хәзер инде улыгайган саен безгә сирәгрәк эләгә. Шуңа күрә алар тагын да якынрак икән. Сез менә нинди дәү хәзерге вакытта? Мөмкинлек бармы Чулпанның кызларын карашырга? Алар белән булырга? Карашабыз, булабыз, Аллага шөкер. Алар инде киләләр ял көне безгә. Ул ял көне безнең бәйрәм була инде. Алар белән көнебез үтә. Кай вакытны Чулпаннарның вакыты булмаса, мин дә алып кайтып аларны кундырам. Әлбәттә, яратам мин аларны. Алар да миңа әбием дип бик яраталар. Ничектер булай бик яраткан кебек күренәләр. Рузия ханым, менә тагын сорамыйча булмый инде. Менә хатын-кыз матурлыгы ничек саклана ул? Күңел белән сакларга кирәкме аны? Косметика ярдәмендә ирешеп буламы? Менә сезнең үзегезнең сирегез нинди бу яктан? Иң беренче күңел дим мин. Ул бит әйтәләр, 100 кешенең көзгесе диләрме? Менә шушы әйбер иштәге хис менә кешегә карата, кешеләрне ярату, дөнья ярату. Менә шушы чыгадыр балкып кешенең йөзенә. Әгәр дә инде син дөньяга риза булмыйча, монда урамга чыксаң, хөкүмәткә риза булмыйча гел сүгенеп йөрсәң, син чыннан да бикләнә торгансың. Бу дөньяда бу дөньяның рәхәтен күрергә кирәк. Менә бүгенге көн өчен шатланырга кирәк. Кич иртәгегесе өчен шатланырга, яшәргә кирәк. Омтылырга кирәк, нәрсәгәдер хыялланырга кирәк. Синең ниндидер планнарың булырга тиеш. Син, менә мин үзем яратам, менә минем юбилеем була. Мин яратам бәйрәмнәр. Мин яратам кеше чакырырга. Мин яратам кунаклар чакырырга. Менә шушы әйбер минем гомер буе мине шушы озатып барды. Мин яратам гомумән кешеләрне, дөньяны яратам. Рузия ханым, сезнең белән әлбәттә бик озак итеп сөйләшеп булыр иде, ләкин вакыт барыбер җитмәячәк, белеп торабыз. Калганын инде сез үзегезнең тамашачыгыз каршында әйтеп бетерсез дип уйлыйм. Һәм әлбәттә аларны 18 мартта булачак юбилей кичәсенә чакырасыбыз килә. Шулай итеп очрашырбыз дияргә кирәк. Бүген безгә килүегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Алда да иҗат уңышлары юлдаш булсын сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.